Эфирда хабарлар программасы узып барушы атна вакыйгалары белән таныштырабыз. Исәнмесез? Студиядә мин Адилә Бирханова. 10 ноябрь Ички эшләр бүлеге хезмәткәрләре көне. Алар закон сагында турып, көн сайын җиңел булмаган хезмәтне башкаралар. Еш кына җинаятьчеләр белән очрашып, үз гомерләрен куркыныч астына куялар. 8 ноябрь нәкъ менә Ички эшләр органнары хезмәткәрләренең хезмәт бурычларын үтәгәндә һәлак булганнарны искә алу көне. Шул уңайдан бүлектә чара узды. Җәмгыятебездә тәртип сагында хукук саклау органнары хезмәткәрләре тора үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен алар күтәренке рухта каршы алды. Район башлыгы полиция хезмәткәрләре көне белән котлап, җиңел булмаган хезмәтләре өчен рәхмәтен белдерде. В районе мы говорим, важен каждый, благосостояние через труд, важен каждый, и, конечно, наша цель – создание хороших условий жизни для отдыха и работы наших жителей. Вместе с вами мы делаем одно дело. Поздравляю вас с праздником. Район Ички эшләр бүлегендә бүгенге көндә 106 хезмәткәр эшли, бүлек эшчәнлекне елдан-ел яхшырта бара. Ички эшләр бүлеге барлык күрсәткечләр буенча үз төркемендә республикада беренче урында. Праздником подошли с отличным результатом. По итогам оперативно-служебной деятельности за 10 месяцев текущего года отдел занимает первое место. Понимаем, что это не конец отчетного периода, но мы приложим все усилия, чтобы 2024 год закрыть на передовых позициях. Бәйрәмдә хезмәткәрләр үзләренең авыр һәм зур әһәмияткә ия булган хезмәтләре өчен котлаулар һәм тәбрикләүләр алдылар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Узган елның майында Зейдәге бер сәүдә йортында урнашкан ювелир кибетен басучыларны тоткарладылар. Бу хәл буенча җинаять эше ачылды. Беренче суд утырышы булды. Тулырак киләсе видео язмада. Зейдә узган ел ювелир кибетен басучыларны Мәскәү һәм Тольятти шәһәрләрендә тоткарлаганнар. Хәзер аларга карата җинаять эше ачылып, тоткарланучылар суд каршына басты. Находится уголовное дело в отношении 3 подсудимых, обвиняемых в совершении хищения ювелирных изделий из магазина «Топаст», совершенное 13 мая 2023 года, организованной группой в особо крупном размере. Постановлением суда от 10 октября 2024 года содержание под стражей подсудимым продлен на 3 месяца. Рассмотрение дела продолжено. Җинаятьне кылуда гаепләнүчеләр чит ил кешеләре булып чыга. Тикшерү эшләренә караганда алар кибет басуга алдан әзерләнгән. Ишекне ватып кирип ювелир эшләнмәләрне капчыкларга тутыргач, Мәскәүгә китеп табышны сатып акчаны үзара бүлешергә планлаштыралар. Урланган кыйммәтле бизәнү әйберләре 4,5 миллион сум белән исәпләнә. Подсудимые обвиняются в совершении кражи. Санкции данной статьи предусматривают наказание в виде лишения свободы сроком до 10 лет. Җинаять эше әле ябылмады, 3 гаепләнүче хөкем карары чыкканчы сак астында булачак. Адилә Бирханова, Александр Зимовеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Соңгы арада Зейне генә түгел, барлык республиканы шаулаткан вакыйга буенча җинаять эше ачылды. Суд барышында шәһәрнең бер күңел ачу кафесы каршында кузгатылган кыңгырыш буенча 4 зәйле сак астына алынды. Аларга карата хулиганлык, каты предмет кулланып сәламәтлеккә зыян салу маддәсе буенча эш кузгатылды. Октябрь ахырында социаль җилтәрләрдә яшьләр арасындагы сугышу факты теркәлгән видео таралды. Бу хәл Зейнең бер клубында була. Кыйнау нәтиҗәсендә 2 зыян күрүче медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Тикшерү барышында аларда күп санлы тән җәрәхәтләре, хәтта күзләренә кан саву очрагы ачыклана. 4 ноября 2024 года Заинским городским судом удовлетворено ходатайство заместителя начальника следственного отдела МВД России по Заинскому району об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении 4 жителей города Заинска, подозреваемых в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 213 Уголовного кодекса Российской Федерации. Аларга карата хулиганлык, җәмәгать тәртибен тупас бозу, әйләнә-тирәдәгеләргә хөрмәт күрсәтмәү, каты предмет кулланып сәламәтлеккә зыян салу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Тоткарланучыларның иң яшенә 31, өлкәненә 33 яшь. 3 шикләнүче дә гаиләле, балик булмаган балалар тәрбиялиләр. 4-сенең берсе моңа кадәр урлау очрагы буенча җаваплылыкка тартылган булган. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Киң кырлы иҗат кешеләрен барлау, алар белән якыннан таныштыру максатыннан Зейнең Суббухрафик исемендәге үзәк китапханәсендә әдәбият, мәдәният һәм илһамият проекты эшли. Китапханәчеләр осталар белән очрашулар үткәрә. Чираттагы әдәби кичә Туган як киңлекләре исеме астында үтте.
Аның картиналарында гүзәл туган як табигаты, авыл күренешләре натюрморт сурәтләнгән. Үзәк китапханәдә рәссам Сарсаз Баграш егете Андрей Кузьминның картиналар күргәзмәсе ачылды. Физик мөмкинлеге шикле булса да, аның таланты шиксез. Рәсем ясау сәләте аңарда мәктәп чорыннан ачыла. В школе, обучавшись, уже начинал понимать, чем себя занять в жизни, что нужно для этого, куда пойти, чем заниматься. И вот искусство, оно дало мне, наверное, такой толчок. Иҗат җимешләрен башта акрил белән ясаган булса, хәзер майлы буяуларга өстенлек бирә. Яшь рәссамны авыл күренешләре гүзәл табигат илһамландыра. Свежий воздух, птицы поют, речка течет где-то, и это так прикольно. И я решил, почему бы не писать родной край своей. Какие-то картины я писал по фотографиям, потому что не всегда удавалось выходить на улицу и рисовать. Табигатның матурлыгын ул буяулар белән тасвирласа, шигырьләрендә сүзләр белән сурәтли. Әнисенә, туганнарына, туган ягына багышлап язган шигырьләре дә бик күп, җырларга да бик ярата. Гүзәл тормыш бүләк иткәннәре өчен Андрей Кузьмин әти-әнисенә рәхмәтле. Илһам чыганагы төп таянычы булган кадерле кешеләренә җырлары аша шуны җиткерә. Юкарына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Андрейны язмыш сынаса да, ул бу тормышта югалып калмый, үзен һәр өлкәдә сынап карый, һәр яктан ошарга тырыша. Кичә иҗади номерлар белән үрелеп барды китапхана хезмәткәрләре, Зей музыка мәктәбе коллективы Баграш үзешчәннәре үзләренең матур чыгышларын бүләк иттеләр. Адилия Брханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Заманалар үзгәрсә дә, агачтан ясалган эшләнмәләр үзенең зәвыгын югалтмый. Иске әйберләргә икенче сулы шырып, аларны яңарту максатыннан башланган шөгыль хәзер алар өчен керем чыганагына әйләнде. Ике тырыш егет Зейдә остахана булдырып үз эшләрен башлыйлар. Агачтан моторлык тудыручы осталар турында булыр киләсе сюжетыбыз. Алар һәр эшләнмәгә җан җылыларын кушып ясыйлар. Ике дус Марс Минниханов белән Петр Абдуллаев Зейдә остахана булдырып агачтан моторлык тудыралар. Осталарны агач эшенә булган кызыксыну һәм хөрмәт берләштерә. Мавыгудан башланып киткән эш егетләр өчен табышлы бизнеска әверелә. Как увлечение. Да и сейчас, в принципе, как увлечение, приходишь сюда пораньше чем-нибудь заняться. Вот. Приносят какие-то вещи там под реставрацию, с этого тоже начинали, там стулья, столы. Вот, как бы. Потом появился ЧПУ станок, с ЧПУ станком работали, минажницы выполняли, всякие виды. Төрле йорт җиһазлары, ишекләр, сандыклар ясыйлар. Бүгенге көндә популяр булган тәм-томнар өчен савыт минажницалар, шампурлар өчен тартма, бокалларга кадәр бар. Сделано из дуба, как бы все, что есть, вот какие отходы вот бывает. Петли деревянные из бука сделал. Вместе вот делаем. Бук, карагач, красная ольха, дуб. Эшләрен күрше-тирә шәһәрләрдән генә түгел, Башкортстан, Ерак, Хабаровск якларыннан ук сорап киләләр. Марс Минниханов һөнәре буенча пешекче-кондитер, ә агач эше җаныма ял һәм тынычлык бирә ди ул. Когда работаешь с деревом, это больше всего успокаивает, скажем так. Нужно же любить свою работу, ценить чужой труд. Вот. Как говорил Конфуций, найди себе работу по душе, и тебе никогда в жизни больше не придется работать. Мы здесь не только работаем, мы здесь как бы работая отдыхаем. Күп эшне станоклар башкара бирде. Кисә, юна, аннары әзер эшләнмәне шомарта. 40 минутта бер бокалны ясап куялар. Пишется программа, закачивается в этот станок, и он непосредственно уже по вашей программе, по вашим чертежам вырезает необходимые изделия. Күбрәк нарат һәм алма агач белән эшлиләр. Юкә, корыч агач, кызыл зирек, бук агачларын кулланалар. Элек-электән нык, чыдам саналган имән агачыннан ясалган әйберләр гомер буе хезмәт итә ала ди осталар. Шул рәвешле алар күркәм эшләнмәләр ясап, башкаларга матурлык өләшәләр. Адилия Брханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 2025 елның беренче ярты еллыгы өчен Зей факлары һәм Новый район газеталарына язылу әле дә дәвам итә. Зей факларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз.